Бүгін Алла бұйырса енді Шираттағы жігітлерге гуманитарлық ярдәм алып кетеміз. Апас районынан біз бұл жолы барабыз енді Белгород өлкәсендә хезмәт итүче жігітлерге һәм Херсон өлкәсендәге жігітлерге. Бүгінгі көндә безнең Херсон өлкәсендә 21 райондашыбыз хезмәт итә. Аларның күбесе мобилизованный. Аларга инде без 1 елдан артык барган юк идек. Алар белән үзләре сараган әйберләрне барладык. Әйтәсе килә инде барлык райондашларга бик зур рәхмәт. Барлык районнан 879 мең безнең акча җыелды. Монда барлык районда булган организациялар, җирлек башлыклары, мәктәпләр бик актив катнашты, предпринимательләр бик күп булышты. Һәрберсенә дә шул 8 меңлек безнең бүгенге көндә җегетләргә әйберләр алынды. Монда генераторлар, квадрокоптерлар, FPV дроннар, Булат дигән системалар инде. Алар һәрберсендә Алла бирсә шул ясаган махсус группада ачыкларын бирәбез, чекларын. Барлык халыктан җыелган акча именно җегетләргә алынган әйберләргә генә тотылды инде. Безнең инде бу фура ярдәм итте шулай Зайнуль Илья Фирдусовна, Минашев Ринат Садырдинович, Хасанов Руслан, Илдар Алтынкул дигән компания. Алар белән булыштылар. Фурының получается арендасы алар күтәрделәр инде. Булай халык акчасына түләмәдек фурга инде. Шул әйткәнемчә инде барып кайтабыз алса Белгород өлкәсенә һәм Херсонга инде. Луганский, Донецкийдагы җегетләр яна бу жолы бармыйбыз. Алар да февраль аенда булган идек. Аннан Алла бирсә шул июньнәргә Сабан туйлары арасыннан да барабыз инде. Алып барабыз 2 машина, бер Chevrolet Niva һәм монда кичкенә Niva дип әйтәбез инде. Әйтәсе килә безнең районда эшләүче хуҗалык җитәкчесе Ибрагимов Тахир Кабировичка. Тахир Кабирович үзеннән менә 2 машина, Niva машинасы бирде, безвозмездно, бесплатно, ремонтлап, бөтен әйберләрен килеп, машиналар на ходу, кирәкле әйберләре яңартылган, самый җегетләр сараган машиналар, менә Тахир Кабировичка тоже барлык райондашлар исеменнән, җегетләр исеменнән заранее бик зур рәхмәт әйтәбез. Алла бирсә, шул районнан сәламнарны алып барып, тапшырып, исән-сау янып кайтырга булсын.